Исәнмесез, эфирда атна яңалыклары тапшыруы. Узган атнаның мөһим вакыйгалары белән Миллина Хәсәншин таныштырачакмын. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов дүшәмбе иртәнге планеркада штаб, министрлык һәм ведомство җитәкчеләре алдында вакцинация буенча эшне көчәйтергә һәм куркынычсызлык таләпләрен үтәүне контрольдә тотуны катгыйландырырга дигән бурыч куйды. Рөстәм Миңнехановны бигрәк тә 60 яшьтән өлкәнрәкләр арасында вакцинацияләүнең түбән темплары мәсьәләсе борчый. Бу риск төркеме ешрак авырый һәм күбрәк кенә үлем нәтиҗәләренә китерә. Бүген бу категория гражданнар арасында бары тик 23,5% прививка ясалган. Көн сайын кешеләрне югалтабыз. Гражданнарыбызның сәламәтлегеннән дә кадерлерәк нәрсә юк. Безнең гамәлләрне ничек теләсәгез, шулай аңлый аласыз. Әмма сүз безнең кешеләрнең сәламәтлеге турында барганда, без иң катгый чаралар күрәчәкбез, дип белдерде Рөстәм Миңнеханов. 11 октябрьдән Татарстанда коронавируска каршы көрәш катгыйланачак. Шулай итеп, яңа өстәмә чикләүләр гамәлгә керәчәк. Кинотеатрлар, цирклар, концерт заллары, тамаша залларын 50%-ка гына тутыра алачак. 500-дән дә күбрәк кеше кертү тыела. Тамаша залын 70%-ка тутыру барлык хезмәткәрләр, шулай ук чараны оештыруда катнашучы башка кешеләр коронавирустан прививка ясаткан чакта 18 яшьтән өлкәннәрнең ковидка каршы вакцинация узу турында QR-код яки 6 ай эчендә ковид белән авырган раслый торган белешмәләре булганда рөхсәт ителәчәк. Чараны үткәргәнче 30 көн кала профилактик чараларны республиканың оператив штабы белән килештерү зарур. Моннан тыш, кунакханәләр, хостеллар, номерлар фондын 50%-ка гына тутырып эшли ала. Әгәр барлык хезмәткәрләр дә ковидка каршы прививка ясаткан икән, номерларны тулысынча тутырырга була. Җәмәгать туклану урыннарына, спорт үзәкләренә, бассейннарга, фитнес үзәкләргә, аквапаркларга, сәүдә күңел ачу үзәкләренә COVID-19-га каршы вакцинация узуны раслый торган QR-кодларны күрсәткәч кенә кирип булачак. Коронавируска каршы вакцинация ясатмаган яки соңгы 6 айда ковид белән авырмаган 65 яшьтән өлкәнрәк кешеләр өчен мәҗбүри изоляция режимы кертелә. Таҗлы вируска каршы вакцинация ясау кампаниясе дәвам итә. Бүген тапшыруыбызда вакциналарның төрләре, кайсы организмга тәэсире хакында сөйләшәкбез. Лена Игнатьева таҗлы вируска каршы вакцинацияны ясатырга 3нче поликлиникага яңа килгән. Вакцина ясату ясатмау мәсьәләсен үзе өчен күптән үк хәл иткән булса да, күзләренә операция ясату сәбәпле поликлиникага килүне кичектереп торган. Менә эшләремне бетердем, чтобы туганнарны ишелетмәскә, себя как-то обезопасить. Бүген Әлмәт районында коронавируска каршы вакцина ясатучы кешенең 20 мең ярымнан артыгы 3нче поликлиникага туры килә. Булар Спутник һәм Ковид-Вак, Спутник Лайт, ИПИ-Вак һәм Кови-Вак. Шушы 4 вакцина арасында Спутник һәм Ковид-Вак, башкача әйткәндә Спутник Ви вакцинасы чит илләр тарафыннан кабул ителә. Вакцина 2 тапкыр ясатыла, икесе арасында 21 көн. Бу дөньяда ирекле әйләнешкә кергән беренче вакцина һәм бигрәк тә мөһим инде 3нче сынау фазасын узган. Димәк, аның гамәлләре аеруча яхшы өйрәнелгән дигән сүз. Эшләнмә 2020 елның августында ук теркәлгән. Спутник Ви вакцинасы 30 илдә рөхсәт ителгән һәм куллану өчен Россия вакцинасын хуплаган дәүләтләр саны көн саен арта бара. Спутник Гам-Ковид-Вак содержит два компонента. Да, первый компонент. Спутник Гам-Ковид 2 компонентлы вакцина. Беренче компонент аденовирус кеше 26 серотиплы. Ул аксым. Икенче компонентта шулай кешенең аденовирусы бар. Бары тик 5нче серотипта аксым алып баручы. Ягъни үтерелгән вакцина. С-белок, то есть неживая убитая вакцина. Спутник Лайт спутник вакцинасынан бер компонентлы вакцина булу белән аерылып тора. Аның составында да үтерелгән вирус. Спутник Лайт он содержит только аденовирус человека 26-го серотипа, несущий С-белок. Спутник Лайт белән без яңа коронавирус инфекциясе белән чирләүчеләрнең һәм вакцинацияны инде 2 тапкыр спутник белән үткән. Тагын ярты елдан соң кабат вакцинация ясаучы кешеләрне вакциналаштырабыз. Ягъни ул кабат вакцинация ясау өчен күрсәтелгән. Рекомендован для повторной вакцинации. ИПИ-Вак һәм Кови-Вак синтетик нигезле булулар белән аерылып тора. Бу препарат ярдәмендә организмда антитәнчекләр тизрәк барлыкка килә. Шуңа күрә 14 көннән икенче прививка ясала, диде белгеч. Это синтетический препарат, тоже, который содержит С-белок. Им мы вакцинируем тоже двукратно, но интервал 14 дней. Ковивак тоже вакцина инактив. Ковивак инактивлаштырылган вакцина, әмма биредә югары концентрациялы суспензия, ул чистартылган. Шулай 2 тапкыр вакцинаштырылабыз, әмма 14 көн интервалы белән. Тоже 14 дней. Үзегезне и якыннарыгызны саклагыз. Безгә вакцинацияга килегез. Алсу Амиров, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе.
5 октябрда Уктушлар көн билгеләп үттек. Бу көн Советлар Союзы шырында гамәлгә куелып, октябрьнең 1 якшәмбесендә билгеләп үтелә башлый. Бу традиция әле дә саклана. Тик 1994 елдан башлап аның үз көнен булдыралар. Бөтен дөнья Уктушлар көненә туры китереп, улуг затларның һөнәри бәйрәме 5 октябрда билгеләп үтелә. Әлмәт районы укытучыларының иң-иңнәрен Әлмәт башкарма комитетында җыйдылар һәм аларны район башлыгы Тимур Нагуманов кутлады. Башта балалар бакчасы, аннан мәктәп. Сез укытучылар безнең белән гел янәшә, һәр вакыт белем бирәсез. Хәзерге заманда уңышка ирешер өчен белем тупларга, укырга кирәк, диде ул үзенең чыгышында. Шуннан соң шәһәр һәм район мәктәпләре укытучыларын Россия һәм Татарстан район мактау билгеләре белән бүләкләде. Мөхтәрәм хезмәт ияләрен Азнакайда да кутладылар. Шәһәрнең Акшарлак ресторанында районның күркәм мәгариф хезмәткәрләре җыйналды. Зур күрсәткечләргә ирешкән 40 укытучыга төрле дәрәҗәдәге дипломнар, истәлек бүләкләр тапшырылды. Алар өчен махсус бәйрәм концерты да оештырылган иде. Башка темаларга 1981 елның 2 октябрында Тассыр нефтчеләре яңа рекорд куя. Республикада 2 миллиард тонна нефть чыгарыла. Тарихи момент 7 сәгать 20 минутта теркәлә. Нәкъ шул вакытта товар парклары резервуарларына Тассырда чыгарылган 2 миллиард тонна кара алтын килеп җитә. Алдагы көндә 3 октябрьдә Советская Татария гәҗитендә каралы-аклы фото бастырыла. Анда менә ул күптән көтелгән кара алтынның 2 миллиард тоннасы дигән язу була. 40 еллык тарихи вакыйганы нефтчеләр каласында да искә алдылар. Бәйрәмне без дә күреп кайттык. 2 миллиард тонна нефть чыгарылды. 1 миллиард тонн нефть 1971 елда чыгарыла. Икенчесе 10 ел узгач. Әлеге бәйрәм вакыйгаларын искә төшереп Әлмәттә машиналар парады узды. Панорама РТС нефтче мәдәният сарае маршруты белән узганнан соң машиналар 2 миллиард тонн нефть чыгару уңаеннан Татарстан нефтчеләренә куелган һәйкәл янына туктады. Әлбәттә, данлы хезмәт юлын узган ветераннарны искә алып чәчәкләр салынды. Всех уважаемые жители города Альметьевск. Илназ Дружковның әти-әнисе табиб. Улары алар изеннән китми һәм сайлаган юлын дөрес дип саный. Татнефть минем өчен өстенлекле юнәлеш ди. Быел Азнакайск нефтьгаз чыгару идарәсенә оператор булып эшкә кергән һәм алга таба үсәргә теләвен яшерми. Сегодня огромный праздник для жителей Альметьевска. Әлмәт гомумән Татарстан халкы өчен зур бәйрәм. 1981 елны чыгарылган 2 миллиард тонн нефтьне хәтерләүчеләр бардыр. Бу зур бәйрәм тормышыбызның, тарихыбызның өлеше. Бөтенебезне дә тәбриклим. Я всех поздравляю. Бәйрәмгә җыелганнарның күпчелегенә бу көн кадерле гаилә тарихы буларак та, якыннарын искә алу өчен өстәмә сәбәп буларак та. Люция ханым Солтанова үзе дә, сеңелләре дә нефтчеләр. Әти-әнисе 2 миллиард тонн чыгаруда катнашкан. Тормыш иптәше дә тарихи мизгелләргә кирип калган. Вафат инде исән түгел, но исән булса бик рәхәтләнеп килер бу бәйрәмгә. Татнефтькә рәхмәтле булыр шушы бәйрәмне яңадан кайтартып, яңадан күрсәтеп, ничек булган бу вакыйгаларны бик сөенер иде. Я сегодня поучаствовал в событии. 2 миллиард тонн нефть чыгаруның 40 еллыгын бәйрәм итүдә катнаштым. Минем өчен бу мөһим вакыйга. Бабай бөтен туганнар нефть тармагында хезмәт куйган. Мин алар өчен горур, үзем дә бу юнәлештә гаиләмне тәкъдим итәчәкмен. Переполняет душа. Узган гасырның 70-80 елларында Советлар Союзында чыгарылган кара алтын күләменең 3/1 өлеше Татарстан нефтчеләренең хезмәт нәтиҗәсе булып саналган. Бораулауның яңа суларын актив үзләштерү, скважиналарны юнәлешле бораулау методын гамәлгә кертү, иярчен газны эшкәртү һәм башка күп кенә мәсьәләләрдә Татнефть компаниясе лидерлар рәтендә булды һәм бу традицияләрне әле дә булса дәвам итә. Россия җыелма командасының элеккеге футболчылары Әлмәттә мастер-класс үткәрде. Очрашу безнең егетләр автойөреше кысаларында узды. Россия футбол берлеге карары нигезендә команданың элеккеге футболчылары Россия җыелма командасы автобусы Яршалы Түбән Кама Бөгелмәдә булды. Россия җыелма командасының Словакия белән 8 октябрьдә Казанда узачак уйнавына багышланган Татарстан буенча автотур барышында Дмитрий Хлестов, Диняр Билалетдинов, Дмитрий Сычев һәм Руслан Пименов калабызның шәһәр стадионында футбол буенча спорт мәктәбе укучылары өчен мастер-класс уздырды. Танылган спортчыларны көткәндә яшь футболчылар әлеге очрашуга баглаган өметләре белән бүлеште. Достаточно масштабное мероприятие, где мы... Масштаблы чара. Бик танылган спортчыларны күрәчәкбез. Бәлки хезмәт юллары турында күбрәк белербез. Возможно, познакомиться, узнать о их жизни больше, о их футбольной карьере и так далее. Знаете, вот сейчас дети наверняка их не видели, как играли, мы-то видели. Балаларның аларның ничек уйнавын күргәне юктыр. Хәзер YouTube'ка керерләр, аларның техникаларын күрерләр, ничек йөгерәләр икәнен карарлар һәм үзләренә алып өстәрләр. Зур һәм яхшы футболчылар булып үсерләр дигән өмет.
бьются. Ну и, наверное, что-то хорошее от них возьмут. Яш уенчыларның сүзләре булмады, бары гаҗәпләнгән хис-тойгылар гына. Дмитрий Сычев шәһәрнең һәм республиканың инфраструктурасы башка шәһәрләр өчен зур үрнәк дип билгеләп үтте. Это пример для всех остальных регионов. Башка регионнар өчен үрнәк калганнарга хыялланырга гына кала. Спорт өчен бары да эшләнелгән. Балаларга төрле спорт төрләре белән шөгыльләнергә мөмкинлекләр тудырылган. Стоит только поаплодировать вашему руководству. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Ленар Корбанов сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.